Мені ең беренчеләрдән булып үзебезнең Әлмәт ягындагы шагыйрә Нәфисә апа Сабирҗанова күреп алды. Җитәрсең Гөлнара, болай гына үзең өчен генә язып ятма, синең шигырьләреңне дөньяга күрсәтергә кирәк дип иң беренче ул сүзне башлады. Рухият фонды турында да иң беренчеләрдән булып мин алардан ишеттем. Ул мине шулай талпындырып җибәрде. Аннары безнең Әлмәт шәһәрендә Яшь каурылар дигән оешма бар, аны Низифа апа Әхмәтҗан җитәкли. Аның янына шигырьләремне күтәреп килдем дә, ул мине шалтыратып үзенә чакырды. Күтәреп килдем дә, апаем, әйдә, бернигә карамый, әйдә Рухият фондына хат язабыз, синең китабыңны чыгарабыз диде. Җитәрсең диде. Ул да шулай итеп мине җитәкләп дигәндәй, алар җитәкләп бирделәр Рухият фондына. Шул оешма исеменнән дә, үземнең эшләгән Әлмәт роддомы исеменнән дә хатлар язып, шулай итеп без Рухият фондына чыктык. Татнефть акционерлык җәмгыяте Рухият фондында эшләүчеләрнең һәммәсенә зур чиксез рәхмәтемне җиткерәсем килә. Анда шигырьләрне китап чыгара алдыннан бик зур комиссия карый икән. Андагы кешеләргә барсына да чиксез рәхмәтемне җиткерәсем килә. Минем шигырьләремне игътибарларын юнәлтеп, мине шул китап чыгарырга инде өлгергән шагыйрә итеп күрүләре өчен бик зур рәхмәтемне җиткерәм. Бу минем беренче китабым, Шәм уты учак түгел дигән китап. Анда минем җырларым, балалар өчен язылган шигырьләр, уллар өчен язылган шигырьләрем дөнья күрде шушы китапта.